Xayrlı kün, siz Müslüm Televiziyaсын карыйсыз, эфирда бездә кунакта сәхифәсе. Безнең бүгенге кунакларыбыз башкалардан үзгә булыр. Дубайда яшәүче якташыбыз Чулпан Дәүләтова һәм аның дусты Әхмәт Мөхәммәд. Исәнмесез? Инде безнең телевизор карашларыбызда һәм безне дә иң кызыксындырган сораудан башлыйк әле. Гомумән райондашларыбызны иң кызыксындырган сораудан. Сез Мөслим кызы Дубайга ничек барып чыктыгыз? Тушым белән үзем Мөслимнән Дубайга эш килеп чыгып, мин Мәскәүдә эшләгән компаниядән күчтем Дубайга. Шул эшемне дәвам итәм Дубайда да. Дубайга эш буенча бардыгыз, менә хәзер сезгә Дубай ошыймы, кабул иттегезме? Гомумән башка илләргә китү мөмкинлеге дә булгандыр бит. Ник менә нәкъ Дубай? Беренчедән, Дубай безгә якын туры самолетлар бар, миңа ул бик мөһим иде. Мәсәлән, Дубай-Казан рейслары булгач, өйгә кайтырга бик уңайлы. Ансы бик зур плюс булды. Аңа кадәр әтиәнемнең булганы булды. Аларга Дубай бик ошады. Үземнең ял иткәне булды, миңа да ошагач, һәм мөселман иле булганга күрә, минем приоритет шушы илдә яшәп алырга иде. Һәм Аллаһ ризалыгы белән шундый мөмкинчелек килеп чыгып, мин шунда күченеп эшне дәвам итәм бүгенге көндә. Менә шул чит илгә киткәндә, гомумән чит илдә эшли башлаганда ул бит инде телне белүдә мөһим. Сез инглиз телен алдан өйрәндегезме, аңа кадәр белә идегезме? Мин белмәм буенча инглиз һәм татар теле укытучысы. Шуңа күрә миңа инглиз теле бердә проблема булмады. Һәм Мәскәүдә эшләгәндә дә мин күбрәк чит ил вәкилләре белән эшлидем. Мин халыкара компаниядә безнең күбрәк бөтен менеджерлар чит ил кешеләре иде. Шуңа күрә инде мин Мәскәүдә дә инглизчә генә аралашып эшлидем. Шуңа күрә ул якта мин бер проблема да булмады. Дубай гарәп әмирлекләрендә урнашкан, мөселман иле дип кабул итәбез без мөселман шәһәре. Менә анда безгә читтән караганда дингә мөнәсәбәт икенче төрле кебек. Менә шул ук Дубайда һәм Татарстанда дингә мөнәсәбәт нинди бәя бирә аласызмы? Гарәп әмирлеген әйтә алам, ул бик җиңел карый дингә. Алар бердә авырлык та ясамый, кием ягыннан да. Инде мәсәлән, карадан киенгән кызлар, актан киенгән ир-атлар, уларның үзләренең тарихын дәвам итеп, мәдәниятләрен саклау өчен күбрәк кияләр. Мәсәлән, без аларны күрү белән, булар мөселманнар, булар дини, булар намаз дип әйтә алмыйбыз. Уларның күбрәк шул тарихи килә торган кием өсте. Әмма дингә килгәндә мин күбрәк әйтә алыр идем. Мин үзем мәсәлән, намазлы капланмаган булсам да, мөселман иленнән читкә ераккарак киткән саен дин ныграк. Мин шулай дип әйтер идем. Анда бик җиңел карыйлар. Мәсәлән, безнең Россиядә, Татарстанда дингә үзләре килгән, Аллаһ Тәгалә үзләре таный башлаган кешеләрнең, минем әйтүемчә, күңелләре ачыграк, яктырак һәм ихласрак. Менә мин шулай чагыштыра алам. Менә сезнең белән килгән Әхмәт, ул да шундый фикердәме? Ул Мисыр кешесе дип беләбез. Ул Мисыр кешесе, бәлки ул сезгә үзенең менә спорт клубтан соң балаларның мәчеткә китүе бик тә күңеленә кереп калган. Could you please again repeat about the religion, that there is a difference between UAE and here, that what made you really surprised and impressed when you saw that after the workout kids went to the mosque and you were really impressed that kids are it is totally religious different, but Dubai, it is a big city in a big country. UAE, it is not a small country as different Emirates, but here what makes Tatarstan is very special. I'm talking in general, not only about Muslimova, but I'm talking in general about Tatarstan, the quality of education and the culture and history as well. Let me translate. Дубай әлбәттә ул бик зур шәһәр, мөселман иле булса да, менә хәзер чагыштырып әйтсәм, күбрәк тә Татарстанга карата мөселманнар түгел, гомумән Татарстанны алып әйтә. Монда сезнең дин икенче төрлерәк. Халык та аны ничек әйтим, балалар сыйфаты да икенче төрлерәк, чөнки монда һәр кеше үзенлегеннән гаиләсендә бәлки бардыр үрнәк шундый, һәм балалар бик максатчан, үзләренә шундый максат куеп, бушка интернетта вакытларын телефон белән генә үткәрмиләр, шулай файдалы итеп үткәрергә тырышалар. Шул спорттан соң балалар мәчеткә барып, дин дәресләре алып, мәсәлән, Коръәндә укып, уларга бик зур йогынты ясаган шул безнең илдә. Россия битендәләрен карашлар икенче, безнең Россия турында стереотип бар дигәндәй. Шуңа күрә инде ул бик тә шаккаткан. Безнең барыбер балаларның максатлы булу дәрәҗәсе бик тә югары дип. Initially, the first thing it's impressed me here in the village, the maturity level of the kids. Беренче мине шаккаттырган әйбер балаларның кадәр җитлеккән булулары ди. Алар мәктәп баласы яшь үсмерләр булса да, аларның фикерләүләре, аралашулары, сөйләшүләре һәм шөгыльләре, шулык спорт белән шөгыльләнү, анда
калган фәннәр белән мавыгулары, мәчеткә барлары бик җитлеккән балалар ди. And they are really interesting in good things like sports, going to mosque to have listen to practice praying in Islam, and it is back to the way they grow up, about the people have their back to inspire them to do what they have to do. Алар кызыксынган әйбердә юк бар әйбер түгел ди. Шуннан да үзләренә түгел куйганнар менә балаларын да алар белән көрәшеп карады. Бик көчле, бик ныклы шундый көчле егетләр ди. Шушы яшь үсмерләрне әйтә. Һәм бик шундый максатларына югары куялар ди. Теге юк бар белән генә телефондыр, андый әйбер белән үткәрмәр вакытларын бик файдалы итеп үткәрүләр инде бик Like for шаган. example, I met those kids, their age average was 15, 16 years old, and their charisma was able to inspire other people and to inspire themselves as well. And as I said, it depends on the way they grow up. Teachers in the school, parents in the house, they always inspire them to do what they want to do. Бик күп балалар шулай гади генә балалар түгел, алар харизмалы. Алар калганнарга да үрнәк булып үсә ала торган балалар итеп күрдем ди. Шуңа күрә алар киләчәктә дә бик күп уңышларга ирешерләр дип уйладым ди. Һәм моның төбендә нәрсә тора? Гаилә һәм мәктәптәге белем укытучылар. Шул алар аша ул балалар дөрес тәрбиядә үскәч, аларның максатлары да югарыдан. Шуңа киләчәктә аларны югары үрләргә менерләр дип өмет итә. Yeah, also people live here, they are very simple and kind, which is mean they can give any hospitality, all hospitality for people or foreigners they came from different nations. Шулай гомумән Татарстан халкын алганда, күбрәк татарларны алганда, инде ул татарларны очратты. Шул кадәр гади һәм ачык кешеләр ди. Шундый һәрберсе якын итеп, елмаеп, кызыксынып, аралашып, шундый кайгыртып, әле бүген дә менә базарга чыгып кирдек, шунда да бик кызыксынып карыйлар ди. Бик ачык кешеләр ди, гади кешеләр. Compared to the people they live in the city, it is really big difference between the people live in the city and people live here in the village. Бигрәк тә шәһәрдәге халык белән чагыштырсаң инде ди, җир белән күк аермасы ди. Бик ачык һәм гади. Әйе. Because we always need to communicate with people. We cannot live isolated. We need kindness. We need love. Чөнки яшәгәндә иң мөһим әйбер нәрсә аралашу ди. Монда кешеләр ачык, шуңа күрә алар белән аралашырга да җиңелрәк ди, рәхәтрәк ди. Без айрым берүзебезне бер вакытта да яши алмыйбыз бит. Шуңа күрә иң мөһим әйбер шул менә бергәләшеп, тату, ачык булып, матур итеп аралашып яшәү ди. Since I have arrived here in Muslimova, all I get from the people is kindness and love. Килгәннән бирле ди кешеләрдән күргән һәм алган әйберем ул ачыклык һәм мәхәббәт ди. Шундый яратып, җылы итеп кабул итәләр мине ди. Сез бүген ярминкәгә дә чыккан дип ишеттек әле. Ярминкә нинди тәэсирләр калдырды? It's really the first thing. The weather, it was really cold today. Беренчесе I get һава frozen. торышы. Мин üşüdüm ди. Yeah, but you know, to have popular market in this way, it's really good for people to give prices or good cost to get groceries or to help people to get their stuff they need. Әмма идеясе менә шулай базар, урам базары ясау ди, чыннан да бик яхшы, чөнки бәяләр дә бераз түбәнрәк, арзанрак бәяләр һәм сыйфаты да югарырак, чөнки бу чын теге органик дип әйтик инде, әйме? As I have seen, they have everything and they sell everything with good prices compared to the market price. Чөнки мин чагыштырып та карадым ди, мәсәлән, кибеттәге бәяләргә караганда, бигрәк тә шәһәр белән чагыштыргандагы бәяләр дә очсызрак килеп чыга бит ди. Шуңа күрә халыкка да рәхәт, саткан кешегә дә ниндидер файда килә ди. Шулпан, сез күп сәяхәт итәсез инде, без сезнең ВКонтактедагы, Инстаграмдагы аккаунтларыгызны карап барабыз һәм сезне тыңлап, үзебез дә шунда булып кайткан кебек булабыз. Менә сәяхәт иткән илләрдән чыгып, кайсысына янәдән, кирдән кайтыр идегез, кирдән барыр идегез? Яңадан кайтырга дисәң, бәлки Америка. Һәм ул Американы кайтырга гына түгел, яшәп алырга. Минем теләгем бар, анда барып яшәп алырга. Миңа Америка ничек ачылды? Мин күбрәк татарлар аша анда килеп эләктем. 2014 елда беренче тапкыр бардым һәм танышуым мине Американың капкаларын ачтылар дип әйтә алам. Америкада яшәүче безнең татар милләттәшләребез. Һәм алар шулкадәр ачык, шулкадәр гади, теге бер туган апалар килгән сымай итеп мине кабул иттеләр. Шуңа күрә миңа шундый теге дус, тату, үзебезнеңчә теге сабантылар үткәреп, татарча аралашып, күбәләгем җырлап Майаминың урамнарында дигәндәй, ул миңа менә шундый тәэсирләр калган.
Кайсы гына штатта булсаң да, мин күп булдым инде төрле штатларда. Һәрберсендә очратам татарларны, һәм алар һәрберсе шундый җылы. Менә бигрәк инде мин теге илне кабул итмим, без бит һәр әйберне кеше аша, кеше белән мөнәсәбәт аша кабул итәбез. Һәм менә шул кешеләрнең җылылыгы миңа күбрәк менә күңелемә Америка ятты. Аңа кадәр мин Европада да эшләп алдым, Венгриядә. Менә чагыштырсам, анда салкынрак, барыбер безнең татарлар булмагач, мин аны тоймадым ул кадәр. Яхшы шартларда яшәсәм дә, миңа анда ул кадәр ошамады. Бүгенге көндә дә минем бар анда күченергә теләк түгел, возможность. Мөмкинлекләрем бар анда күчергә. Әмма мин аны бүгенге көндә карамыйм. Әлегә менә шушы мөселман илдә яшим дә, бәлки киләчәктә җай килеп чыкса, Америкага күчәргә теләгем бар. Менә безнең алдагы соравыбыз да шуңа бәйле иде. Ягъни сез чит илдәге ватандашлар, Татарстаннан, Россиядән булган егет-кызлар аралашасызмы, күрешәсезме, очрашасызмы? Бер вакыйганы сөйләп китә алам. Мәсәлән, без Сан-Францискога баргач, мине чакырдылар тамырлар белән Япония татарлары үзләрендә яшәргә. Бу Сафалар гаиләсе, алар Сафалар фамилиялары Сафа инде. Шуларда яшәдем һәм алар әйттеләр, син килү хакына без әйдәгез татарлар очрашуны ясыйбыз диделәр. Анда бар төрек татарлары, Австралия татарлары, Канада татарлары, Кытай татарлары һәм Япония татарлары. Әлбәттә, һәрберсенең гаиләдә иң мөһиме телне саклау. Шуңа күрә безнең аралашу башланды татар телендә. Әлбәттә, акцент белән. Анда исәнмесез, рәхмәт, шулайрак сөйләшәләр. Әмма без бер-беребезне аңладык. Барыбер менә башласак та, ахырда инде инглиз теленә күчтек, чөнки аларга аралашу шул теллес илдә яшәгәч, аларга инглизчә аралашу җиңелрәк. Аңа карамастан тел беләләр барсы да. Менә шундый. Һәм икенче сорауда шуның белән бәйле, менә чит илдә башка милләт кешеләр арасында үзебезнең туган телебездә, ана телендә, татар телендә сөйләшү ихтыяҗы тумыймы, сөйләшәсе килмиме татар телендә, туган җирне сагынмыйсызмы? Татар телендә мин күбрәк инде шул гаилә белән генә аралашам, чөнки мин яшәгән урын гарәп әмирлекләрендә татарлар бик күп. Әмма беләсез, гарәп әмирлегенә без теге гражданство алырга, килеште пенсия аласы юк, анда шуңа күрә күп кеше барып эшләп акча эшләп кайтып, кире китә аннан. Шуңа күрә анда татар диаспорасы аның кадәр көчле түгел. Күп анда без татарлар, менә безнең WhatsApp'та группабыз да бар, 200 татар без аралашабыз. Бик җиңелчә генә. Мәсәлән, ифтарга җыела алабыз, берәр бәйрәм көнне анда җыелып алабыз. Бик сирәк кенә. Артык якыннан түгел. Әмма Америкада анда бит инде киткән татарларыбыз тамыр җәяргә калалар. Үйләр салып, паспортлар алып, американ булып, алар инде бик тә бердәм булып, гаилә булып, дус булып яшиләр. Әмма гарәп әмирлегендә аның кадәр дип әйтә алмас идем. Әмма татарлар бик күп. Дуслар да бар, татарча аралашырга берничә бар, теләк булса бар. Безнең менә сезнең чит илдә яшәп тә инде сез мөслимгә шул елга 1-2 кайта аласыздыр. Мөслимдә яшәп тә үзебезнең туган телебездә шуны чиста итеп, матур итеп, саф татарча итеп сөйләшүегез сокландырды. Чөнки нигә сокландырды? Чөнки бүген үзебезнең мөслимдә яшәп, Татарстанда яшәп тә татарча белмәгән кешеләр һәм гомумән нигә кирәк миңа ул тел? Ул менә шул гаиләдән чыгып киткәч, ул инде онытыла, беркемгә кирәге юк дигән сүзләрне ишетергә туры килә. Сезнең бу уңайда мөнәсәбәтегез? Гомумән, мәсәлән, яшәгәндә караганда әйтергә була, кайда кулланам инде мин татар телен? Эшемдәме, зур шәһәрдәме, чит илдәме, юк дип карыйсың. Әмма икенче яктан карасак, бу бит безнең тарихыбыз, тамырларыбыз. Шуңа күрә туган телеңне дә белмәсәң, син ничек чит илгә чыгып үземне мин татар дип әйтә аласың? Авызың ачып матур итеп татарча сөйләшә алмагач. Шуңа күрә миңа барыбер иң мөһиме туган телне белү. Минем белемем буенча да барыбер беренче белән татар теле һәм инглиз теле бара, беренче урында татар теле. Шуңа күрә безнең гаиләдә бер вакытта без урыс сүзләр кыстырырга тырышмыйча сөйләшәбез туган телдә генә. Әтиеңнәр белән интернеттан сөйләшкәндә дә, шалтыратышканда шул телне саклап калыр өчен һәр вакытта без аны кулланышта тотабыз. Һәм киләчәктә дә, Алла бирсә, минем киләчәктә балалар булса да, беренче приоритет булып була татар теле. Калган телләр аннан соң. Калганын телевизор, телефон, интернет өйрәтә алыр. Сез гомумән ничә тел беләсез? Гомумән әйткәндә мин татар теле, инглиз теле, мин төрек лицейында укыттым, бераз төрекчә аңлыйм, бераз сөйләшәм. Гарәп теле курсларына йөрдем, ансында ипитаслык беләм дип әйтә алам. Бер ара француз теле өйрәнә башлаган идем, аны да бераз аңлый алам. Менә шул чит телләрне өйрәнгәндә дә үзеңнең ана теленне беренче чиратта белү кирәктер. Чагыштырыладыр бит инде ул. Әлбәттә, хәтта кагыйдәләрне алсак та, җөмләнең төзелешләрен алсак та, кайбер телләр бик тә охшаш. Җөмлә тәртибе дә ничек бара, нәкъ безнең татар теле белән чагыштырасың, бездә дә шулай ук бит дип карыйсың да, күбрәк телләр белгән саен калган телләрне өйрәнү күпкә җиңелрәк. Әмма Әхмәтнең татар теленә мөнәсәбәте ничек? Ул яңгырашына нинди бәя бирә, ничек кабул итә? Аңлашыламы сезләр? Your attitude to Tatar language, about it, how it sounds. I'm really excited to learn Tatar.
not Мин harsh. чыннан да дәртләнеп янам бу телне өйрәнергә ди. Урыс In теле my түгел. native language is Arabic, and we have a lot of similar words because it's Turkish group. And Минем туган телемдә, гарәп телендә дә гомумән ошаш сүзләр бик күп ди. Мәсәлән, безнең татар телендә бит инде тамырларга кирип китсәк, карасак тарихка, бик күп алынма фарсы теленнән, гарәп теленнән, төрек теленнән бар. Шуңа күрә алыннан да гарәп телен төбенәрәк төшеп карасак, аларда да шул алынма сүзләр, шуңа күрә безнең уртак сүзләр дә күп. Шул гаилә, дәфтәр, нокта, җөмлә. that's because it Kitap. gives me the reason to learn or to be excited to learn Tatar. Әйе уртаклык булгач, безнең телләрдә кайбер сүзләр ошагач та, ул тагын да күбрәк кызыксынды безнең телне өйрәнергә. Аңа урыс теле кызык түгел, ул привет пока, юк. Татар теле, шул исәнмесез, икән берничә сүз әйтә дә ала. Sometimes even I can catch some words. It's similar to my native language, so I can understand what you're talking about. Кай вакыт сез мәсәлән гаиләдә сөйләшкәндә дә мин бер-ике сүзне аңлап алам да ди. Мәсәлән, гаилә дигәндә, мәсәлән дигәндә тагын нәрсәдер. Мәктәп турында сөйлим, мәктәп, ул сүзләрне аңлап, безнең нәрсә турында сөйләшкәнне аңлап да, бераз аңлап ала. That's right. Сез кичә очрашуда булдыгыз, Мөслим лицейында балалар белән очраштыгыз. Менә әлеге очрашу нинди тәэсирләр калдырды икегездә дә? Шул балалар, мәктәп. Yesterday we've been in the meeting in the school, In the so maktab, your yes. impressions Yes. about this meeting. Tell it. Kids' maturity level are amazing for this age. Those kids, they are not interesting as other kids in different countries, holding the phone 24 hours, just using the internet, using social media. It's not for their age for sure. But here, they do their best to be in good career or good position in the future. And as I said, it depends on the people they have their back as parents, aila, family, or teachers in the school to inspire them to do their best. Тагын шуны ук әйтәм ди, кабатлап әйтә алам ди, мондагы балалар 24 сәгать телефон кочаклап утыра торган балаларга ошамаганнар ди. Бик шул югары максатлар куеп, киләчәктә дә үзләренә бүгенге көндә мәктәптә укып, үзләренең нинди карьера булачагын, киләчәктә нинди зур дәрәҗәләргә ирешәселәрен күренеп тора ди. Бу балалар булай гына гади генә балалар булып калмас ди. Аларның җитешлекләре, яшүсмер булсалар да бик югары ди. Чөнки менә чагыштыра үзләренең илендәгеләр белән. Шуңа күрә тагын моның основасы. Моның нигезендә гаилә тора һәм дөрес тәрбия тора. Even the question they have asked me, it is proof how their maturity level in good way. Мин моны кайдан аңладым? Биргән сораулардан да аңлап алдым. Чөнки сораулар да гади генә түгел теге. Нәрсә ашыйсың, нәрсә яратасың. Бик нигезле, бик шундый мәгънәле сораулар да бирделәр. Шуннан аңлап алдым балалар нинди дәрәҗәдә белемле дип. Мәктәп нинди тәэсир калдырды бина? Белем бирү дәрәҗәсен бик югары дип күрдем ди, күргән кабинетлардан да ди, оборудование. Бөтен җиһазлар бик югары дәрәҗәдә ди, бөтен бүлмәләр балалар өчен укырга, белем алырга уңайлы итеп ясалган ди. Шуңа күрә мин ди чагыштыра алам ди, мәсәлән, шул Дубай дәрәҗәсендәге мәктәп дип. As I have Бик югары. seen, they have computer room for e-learning, they have food kitchen just to prepare the meal for the kids. Like almost everything all kids they need is in the school. Шул ук мәсәлән инглиз теле өйрәнү өчен дә аларның гади китап белән дәфтәр генә түгел, бар шул кабинетлар аерым ясалган, бусы да инде бик зур тәэсир ясаган. Ашауда, чөнки бәлки беләсездер, күп илдә әти-әни баласына һәр көнне ланчбокс дип атала, ризыкны аерым җибәрә. Бездә мәктәптә балалар 2 тапкыр хәләл ризык ашатыла. Бу безнең өчен вау дип карыйлабыз, бу безнең әллә нинди шундый супер. Шундый бу иң текә мәктәпләрдә генә, хәтта иң текә мәктәпләрдә дә ашату юк. Шуңа күрә мин безнең мәктәпне дә никадәр үзгәртелгән, күпме эш эшләнелгән анда, менә сокланам. Аның кадәр башкарылган эш белән. Гомумән Мөслим нинди тәэсирләр калдырды? Икегездә дә, сезгә дә бит сез күптәннән кайтмый тордыгыз дип әйтә алмыйм, но Мөслимгә сирәк кайтасыз. Шуңа Мөслимдәге үзгәрешләр дә мөгаен сезгә яхшырак күренәдер. Мин Мөслимне чагыштыра алам үзем яшәгән вакыттан. Мин моннан киттем 18-19 ел электер. 18-19 ел киттем. Ул вакытта әлбәттә бик гади, аның кадәр каралган түгел. Шуңа күрә бүген көндәге администрация эшләренә дә мин зур рәхмәт әйтер идем, чөнки менә бу күргән эшләр миңа бүген көндә мин рәхәтләнеп дөньяның төрле почмагыннан нинди булса да кунакны алып килеп күрсәтергә күп урын.
Әти дә әйтә, әйдә Әхмәттәгә моны күрсәтик, әйдә монда алып барыйк, әйдә тегесен күрсәтенә шулай торып. Бу инде спорт кешесе булгач, спорт залы сәде. Сезнең авылда юктыр инде ул ди. Мен әйтәм, карарбыз. Бару белән Ларис Хамбалович әйтә, сезнең бөтен әйбергез дә миңа яраклы, шәп ди. Югары дәрәҗәдә сыйфатлы итеп ясалган ди, миңа барсы ошады. Шуңа күрә бүгенге көндә мөслим чыннан да горурланырлык. Минем мөслимнән чыккан дусларым да бар, алар Швейцариядә яшиләр. Алар да әйтәләр, вау, мин дә алып кайтам туганнарымны, мин дә дусларымны алып кайтам, шул матур мөслимне күрсәтәсем килә диләр. Шуңа күрә сокланырлык. And in total about Muslim, what can you say, your impression? Here, Yeah, about this village, about town. we always say there is some Arab Muslim countries, they are Muslim but without Islam. But here, Muslim with real Islam, which is mean people here, they are very interesting to know more about Islam and they practice Muslim. Compared to some, no need to mention any country, but there is some countries really they are real Muslim, but just name without any Islam. I've been talking with some friend from Egypt last night, and we've been talking about Islam attitude from people here in the village, and I really impressed because all kids or most kids they know about Quran, they know Surah, they doing 5 times namaz praying. Do you know what I'm saying? Compare to, as I have said, to other countries, it's totally different here. I get impressed. I really love this place. Even it gives a place barakah, you know barakah. It gives a place peaceful. All angels around the place. Үзенде шул гарәп мөселман иленнән буларак, ул чагыштырып әйтә аларның күбрәк Россия турында, алар беләләр мөселман ягы дип Чечняны, Дагестанны. Шуңа күрә Татарстан турында аның дуслары да берсе дә белми иде. Бу инде фотолар куеп, видеолар куеп, үзе дә яңа яктан күбрәк аңа тәэсир ясаганы шул тагын шул дин ягы. Чөнки ул әйтә, менә мөселман илләрендәге белән чагыштырсаң, мондагы балаларның, шул кешеләрнең күргән белем дәрәҗәсе, белемгә омтылу дәрәҗәсе, Аллаһны танулары, динне өйрәнергә теләүләре югарырак дип аңлыйм, күрәм ди. Шуңа күрә бу җирнең шул кадәр тыныч һәм рәхәт яшиләр, чөнки Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт тә бирелә ди. Шундый образ жизни. Тормыш яшәү рәвеше шундый матур, дөрес булгач. Шулпан, сез ялгышмасам 2020 елга аяк басканда үзенчәлекле проектка старт биргән идегез, ягъни яңа кием салымы сатып алудан баш тарттыгыз һәм инде шушы проектны тормышка ашырга булдыгыз, башкаларга да киңәш иттегез дип беләм. Сүзегездә тора алдыгызмы, авыр булмадымы? Тора алдым, күрәсезме, ничек булай булды? Мин ният кенә ясадым ел башында, 1-2 январьда Аллаһ Тәгалә үзе әйтте, әйдә мин сиңа булышам диде. Вирус, эшкә барасың юк, офиска барасың юк, мин бүгенге көнгә кадәр офиска барганым юк, киләсе җәйгә кадәр барасың юк, без өйдән эшлибез. Шуңа күрә миңа күлмәкнең, киемнең, костюмнарның эленеп торган берсен кирәк дә булмады. Күрәсең, дөрес ният ясасаң, калган бөтен дөнья синең өчен ярдәм итеп эшли башлый. Шуңа күрә бүгенге көндә дә алырга теләгем дә юк әллә нәрсә, чөнки әйберем бик күп. Һәм беләсез, мин ничек яшим? Мин карыйм әйбергә, мәсәлән, тагын бик тиз генә бер җиргә җыенып күчнәсе булса. Мин кая куеп бетерәм ул 45 күлмәгемне? Кая киям мин 10 костюмымны? Аның кадәр миңа кирәкми. Менә шушы вирус вакытында күрсәтте безгә, бәхетле булу өчен, күңелгә рәхәт булсын өчен, шул алмаш берничә пар булса җитә бит инде, аның калганы инде исраф була. Кулланмагач, кулланмагач, безгә һәр кием өчен дә җавап бирәсе булып Аллаһ Тәгалә каршында. Тик генә ятып, бәлки шул акчаны мин кемгәдер ярдәм итеп, бер авыру балага бирермен. Инде урамдагы безнең дә бик мохтаҗлар күп Дубайда. Теге байларына дисәләр дә анда килеп эшләүчеләр, бик кечкенә генә түләү белән эшләүчеләр дә бик күп. Аларга шул ифтар ризыгы бирсәң дә, савабы күбрәк була дип уйладым да, шуңа күрә бүгенгә кадәр әллә ни артык алырга теләгем дә юк. Бар инде кызыккан кайбер әйбер, әмма планымда юк күпләп әйбер җыярга. Сезгә йөрүчләр булмадымы? Булды, яздылар миңа Инстаграмда, менә сиңа карап, мин дә өемне чистарттым, сиңа карап, менә 4 капчык әйберемне ташладым, менә безнең балалар йортына илттем дип, миңа кызлар, дусларым, кайберләр инде Мәскәүдә, кайберләре Казанда, Татарстан, исемдә түгел инде кайсы җирләрдән иярүчләр булды. Шуңа күрә без бит һәр яктан яхшы үрнәк тә булырга тиешбез. Шуңа күрә мин барыбыз да шундый төрле кызык проектлар ясасак, 2021 елга нинди планнарыгыз, проектларыгыз бар? Шундый кызыклы проектлар көтелмиме тагын? Уйлыйм әле, менә нәрсә әлегә башымда әллә нәрсә юк, берәр нәрсә уйлыйм. Берәр нәрсә эшләргә кирәк. Һәм менә кичә яшьләр белән, балалар белән да эшләшүдә булдыгыз. Гомумән мөслим яшьләренә
Бүген инде үзегез кайчандыр яшь үсмер булгансыз, үзегез кайчандыр яшь кеше булгансыз, нинди киңәш бирер идегез? Киңәш булган, тормышта төрле мөмкинлекләр килеп чыга, кайбер кеше куркып кала да, бармыйм инде, эшләмим инде дип шулай торып, аннан соң күп кенә еллар үткәч үкенә. Мин бүгенге көндә дә шуны танышларым, дусларым бар монда авылда калган, әмма һәр вакыт очрашкач, менә мин дә синең белән киткән булсам, менә мин дә барсам, куркам шул, куркырга кирәкми. Аллаһ Тәгалә сиңа мөмкинлек бирә икән, алар бөтен барысы да Аллаһ Тәгаләдән кулланырга кирәк, кабул итәргә кирәк һәм барырга кирәк. Мәсәлән, шул ук студент вакытта бик күп проектлар була, грант отып чит илгә укырга барырга була. Алар юк, ялларда әтиеңнәре кайтасым килә. Кайтырсыз, укугызны укып кайтыгыз, дөнья күрегез, телләрегезне өйрәнегез, белем алыгыз. Туган йорт һәр вакыт сине көтәләр. Туган янында һәр вакыт көтәләр. Монда кайчан да кайтырга була. Шуңа күрә мин һәр балага, яшьләргә мөмкинчекләр, булган мөмкинчелекләрдән баш тартмагыз, үзегезнең хыялларыгызны не предавайте своей мечты. Үз хыялларыгызны сатмагыз. Төгәл торыгыз һәм максатчан булып, теләгәнегезгә ирешегез дип әйтер идем. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Шулпан, инде бүгенге очрашуның бәләкәй генә истәлеге итеп сезгә менә шу Коръән китабын һәм Мөслим турындагы бәләкәй генә китап чыккан теләк итәбез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Киләчәктә дә очрашырга, күрешергә язсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез бездә кунакта сәхифәсен карадыгыз һәм бездә кунакта бүген Дубайда яшәүче якташыбыз Шулпан Дәүләтова һәм аның дусты Әхмәт Мөхәммәд булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.